Дуслар, сәлем! Привет, друзья! Еще раз я сделала очень полезный курс мини-диалоги по татарскому языку. Слушайте, повторяйте громко, и вы поймете, что это очень просто говорить по-татарски. Әйдәгез, киттек! Миңа бу чумаданны күтәрергә булыша алмассыңмы? Әлбәттә. Миңа бу чумаданны күтәрергә булыша алмассыңмы? Әлбәттә. Сиңа кызумы? Эссеме? Әйе. Тәрәзәне ача аласыңмы? Сиңа кызумы? Эссеме? Әйе. Тәрәзәне ача аласыңмы? Син ничек түлисең? Мин акча белән түлим. Син ничек түлисең? Мин акча белән түлим. Син нәрсә эшлисең? Мин интернетта утырам. Син нәрсә эшлисең? Мин интернетта утырам. Без ничәләрдә китәбез? 1:15 минутлардан соң. Biz nişelerde gideriz? 1:15 minutlardan sonra. Bu kıymet mi? Yok, bu arzan. Bu kıymet mi? Yok, bu arzan. Sin köyde mi? Yok, yalğızım. Sin köyde mi? Yok, yalğızım. Минем яңа эш табасым килә. Бу яхшы фикер дип уйлыйм. Минем яңа эш табасым килә. Бу яхшы фикер дип уйлыйм. Диана кайда? Ул эштә. Диана кайда? Ул эштә. Синең туган көнең кайчан? Ноябрь аенда. Синең туган көнең кайчан? Ноябрь аенда. Друзья, понравился ли вам такого формата урок? Если понравился, напишите комментарии, и мы продолжим такие курсы. Спасибо, подписывайтесь, жду комментарии от вас.